Эфирга килеп еттең әле ул һин. Фатих, Аллаға шөкөр, ашауға қарап дип әйтер инем, ашау бик яхшы. Һәйбәт, кәйфтәр күтәренке. Аңлашылды. Мына Алтынай, һине без актриса гына буларак түгел, без һине тагыла йырсы буларак беләбез бит инде. Был йыр-моң һөюгә һинең касан барлыкка килде. Барлыкка килде дип һораган килә. Касан гашык булдым икән, мин бала сактан алып йырларга яратам. Көҙгә алдында торып, төрле образдар уйлап, Мария Лопес булган ул, Наталья Орейро булып кыланган сактарымды итләйм. Өләсәй һәм улатайымдан килә дип уйлайм мин. Аңлашылды. Димәк, картатайым, картәсәйем, өләсәйем, улатайым, әйткәндәй улар халык арасында бик билдәле кешеләр булгандар. Халык актердары дип әйтһәм дә яңлышмаҫмын. Минең картатайым ул Юнусов Наил, ул Баймакта билдәле рәссам булган. Сәнгать менән шулай ук бәйле булды инде. Картәсәйем, мин уны зәзәйем дип әйтә торгайным. Ул инде минең укытыусы булып эшләне күп еллар буе. Шулай ук улар Баймак халык театрында эшләнеләр икеһе картатайым менән. Өләсәйемә килгәндә бик тәмле бешерде. Табындарда, Күсе авылында, Баймак районының Күсе авылында иң тәмле табында бешергән апай инәй ул булайны өләсәй. Инде Гайниддин Олатайым минең Исламғылов, ул инде Күсейдә әсәсән булган, Ҡурайҙа уйнаған, һәм бөтә һәләк кәңәш артынан уға килер булгандар. Таҡмаҡтар да бик матур итеп сығарған. Димәк, был буындан килгән инде. Килә торган, күсә торган һәләт дип әйтәйем икән. Мына һин, мин беләүем буйынса бит инде, һин бала саҡтан ҡалала йәшәгәнһең. Өфөлә тыуҙым, 91 йылда Өфөлә тыуҙым. Аҙаҡтан миңә 1 йәш тулға, сәсәй атайымдың ҡарары буйынса беҙ Сибай ҡалаһына йәмле Сибайыма күсеп килдек. Аңлашылды. Һәм минең, әлбиттә, ни булһа ла шул Баймаҡтан Сибайҙан сыға бит инде бит Фатир. Баймаҡ һәм Сибай халҡы минең менән килешер тигән уйҙа ҡалам. Сибайҙа 9 йәшкә, 10 йәшкә тиклем йәшәнек. Бала сағым минең йәмле Күсе ауылында, Ҡашҡар ауылында үтте, ул Йылайыр районының ауылы. Һәм Өфөгә күсеп килеп, мин 144-нче мәктәпкә әсәй мине алып килде. Билдәле укытыусы, философ, профессор Мөхәммәдьянов Самат Абдрахим улында минең уның классына эләгү форсаты бәхете тейде. Унда мин уҡыным һәм беҙ классым менән 9-10 синыфта күсеп килдек 20-нче Башҡорт гимназияһына һәм 9-нчы, 10-нчы, 11-нче синыфты үҙебеҙҙең класс менән Самат Абдрахим улы етәкләгән класс менән беҙ 20-нче гимназияны матур итеп тамамланыҡ. Унда беҙҙе ҡабул итеп алдылар. Яңы система менән Самат Абдрахим улы күптәрҙе таң ҡалдырҙы. Ул беҙҙең менән көндә футбол уйнай торғайны. Мына шундай кеше булды ул кеше. Әгәр дә ул ишетһә, Самат Абдрахим улы, мин һеҙгә ысын күңелдән рәхмәтемде белдерәм. Шундай иҫ киткес кеше ине. Уның системаһын белер өсөн ул класста уҡып ҡарарға дип уйлайым. Аңлашылды. Хөрмәтле дуҫтар, беҙ инде тура эфирҙа эшләйбеҙ. WhatsApp һандары һеҙҙең ҡарамаҡта 8-919-617-96-41. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Милли йәштәр театры актрисаһы Алтынай Юнусова. Һеҙ әгәр ҙә иң ҡыҙыҡлы һорауҙар беҙгә бирәһегеҙ икән, Беҙ Ватан интернет радио, Рәсәй 1 телеканалы, һәм дә инде Башҡортостан 24 телеканалы бүләк әҙерләгәнбеҙ. Иң ҡыҙыҡлы һорауға беҙ бүләк бирәсәкбеҙ. Хөрмәтле дуҫтар, ашығығыҙ, беҙгә яҙығыҙ, беҙ һеҙҙең һорауҙарығыҙҙы көтөп ҡалабыҙ. Алтынай, мына ярар, мына бала саҡта, мына ата-әсәйең ҡаршы булманымы театрҙы һайлауға? Сәнғәт юлынан китеүгә. Сер итеп әйтәм, улар күңеле менән ғашиҡ. Сәнғәткә ғашиҡ кешеләр. Әммә атайым, әлбиттә, мине бәлки табип, я булмаһа журналист булыр дип уйлағайны инде. Һинән һәйбәт философ сыға дип әйткәйне инде. Әсәйем, мин сәнғәткә инәм тигәс, ул һис шикһеҙ риза булды һәм беҙ атайға әйтмәй генә дип әйтерлек микән, дип әйтәйем икән, барып сәнғәт академияһына документтар бирҙек. Иң беренсе һис шикһеҙ Башҡорт дәүләт университетына ла биреп ҡараныҡ, әммә һәр бер уҡыу йортоноң энергетикаһы була. Миңә унда дөрөҫөн әйткәндә оҡшаманы энергетика. Сәнғәт академияһына ингәйнем Цөрюпа 9-ға.
Шул тиклем рәхәт булды. Онда кемдер монолог ятлай, кемдер идәндә ятып нимәлер укый, кемдер маймыл булып йөрүй, шунда кемдер йырлай. Шул атмосфера миңа нык охшаны ла, мен әйтәм, әсәй, минең актриса булгым килә. Вот. Ошонан башланып кетти инде. Атайың белеп калгас, ул хуң ине инде. Хуң ине без әсәй менән этюдта репетировать та башланык. Этюдтың нимә икәнен дә белмәйм. Шунда нимәлер уйлап, шулай итеп, әлбиттә, думбрала уйнавым миңа ярдәм итте. Думбрала уйнарга. Сабитов исемендәге музыкаль мәктәпкә әсәй мине шулай ук җитәкләп алып барды дигәндә була. Чөнки 144 гимназиягә безнең апайлар килә торгандар ине. Гөлниса Билалова дигән матур, дәртле, уңган, һәләтле думбрасы апайыбыз безгә килделәр. Балалар, кем думбрала уйнарга килә дип һораны. Һәм әлбиттә минең әсәемнең хыялы булган фортепианола уйнарга, әмма улай форсат булмаган авыл yerендә. Һәм ул хыялланган инде минең кызым уйнаһа яхшы булыр дип. Бәлки кызым барып карарһың, думбрала уйнарһың дигәнгә мин әлбиттә барып караем дигәйне. Иң беренче думбрала уйнау миңа нык кызык булманы. Әмма мына Кобаердар әйтеп уйнай башлагайным бергә. Гашык булдың инде. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләйбез. WhatsApp хандары үзгәрешә 2919-617-9641. Монда һезгә музыка һөнмә төркем менән язып ебәргәннәр. Алтынай голос бәйгеһенә бар дигәннәр. Сын әйткәндә минең курсташым ул Айнур Давлетбаев гел миңа контактала, WhatsApp'та звонить итеп тә әйтә, шылтыратып та әйтә. Нишләп һин голоска бармайың? Нишләп һин йоклап йөрөйһең? Әйдә, бар ти инде. Кәрәк булһа ярдәм итәм ти инде. Һич шикһез бул минең күңелемдә яткан уй, хыял. Кем белә, барып та әйтермен, рәхмәт һорагыз өчен. Шундай һорау монда урыс телендә язылган. Вопрос: не было ли проблемы при выборе профессии, Тиган? И что сейчас думаешь, Тиган? Может быть, что-то изменило тебе? Алмаз һораган? Алмаз, рәхмәт һорауың өчен. Актриса һөнәрен хайлаганым өчен үкенмәйем. Профессияны хайлаганда мин үземнең күңелемде тыңланым, йөрәгемде тыңланым. Иң беренче. Әмма тагы ла бер хыял бар. Мин кешеләрне матурларга яратам. Шунлыктан матурлык серләренә лә өйрәнеп алдым. Ул булһа кешене буяндыру, ул булһа кешегә яһалма кирпектәр кую дип әйтәм. Тагы ла кешеләрдә мин бәләкәйдән өләсәйләр кунакка килһә, Сибайдагы өйгә кала өенә инде. Уларда ваннага индереп спа процедуралар эшләп үземсә кылана торгайным инде. Шугала Алла буйырһа, үземнең салоным булһа, матурлык салоным булһа, мин аптырамасмын дип уйлыйм. Һәм тагы ла кешеләрдә шулай ук минең картәсәем кешеләрдә кул менән давалаган. Ул Джунаның укусында укып сыккан булган. Шугала кешеләргә карата мөнәсәбәтем шулай ук яхшы, һәйбәт, ярдәм иткем килә. Үземсә уныһын әле әйтмәйм. Актриса йырсы булмаһагыз, ниндәй һөнәр хайларныгы бездән Рәлия һорай. Табиб булыр инем, я булмаһа журналистиканы хайлар инем. Чөнки иншалларды мин еңел генә яза торгайым. Фәлсәфәви темаларга шулайрак булды. Мына Алтынай, һин башкарган йыр ул да булһа 7 кыз дип атала. Без шул йырга тукталып үтәйек. Чөнки бул йыр бөтә башкорт халкының тарихын сагылдыра һәм бул йырды һин инде матур дип торып йырлаганың күңелгә үтеп торып ине. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, безнең эфирдә әлеге мәлдә Алтынай Юнусованың 7 кыз йырын тыңлагандан һуң без кире әңгәмәгә кушылабыз. Әйләнеп кайтасакбыз, Ватан радиоһы менән калагыз. Бер хәдрәттә укырсын
Йорт илдерді қалдырдық, бір хәдретті оқырысын. Йорт илдерді қалдырдық, Қарғалының орманында түлкі йөрі шомланып. Қарғалының орманында түлкі йөрі шомланып. Едәу бардық, алдау қайттық, беді құл қалды мұңланып. Едәу бардық, алдау қайттық, беді құл қалды мұңланып. Біреу икеуі саудырдау, беді құл желдің сәсәгі. Біреу икеуі саудырдау, беді құл желдің сәсәгі. Беді құл қалды қарғалыла, ишлер инді әсәгі. Беді құл қалды қарғалыла, ишлер инді әсәгі. Хәбиреттің кізі улы, от бейләні қушаға. Хәбиреттің кізі улы, от бейләні қушаға. Қыз икәнен шунан белдік, қау келтірді мұнсаға. Қыз икәнен шунан белдік, қау келтірді мұнсаға. Иртә торып тышка сыккан карактары бод икән. Иртә торып тышка сыккан карактары бод икән. Атай бер күләйтәйемме, шәкертләрен кыз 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 икән. Сәлам, мин диджей Фатих. Һәр шаршамбы һәм йома 21 сәгатьтә Ватан лайв тапшыруында көтеп калам. Үзегезнең һорауларыгызны туры эфирда бирә аласыз. Ватан радионда ашрашканга тиклем. Хәйрле сәгате, хөрмәтле радио тыңлаучылар, Өфе вакыты 21 сәгать 14 минут, 40 минут дип яңгыш әйтеп җибәрә яздым. Бүген безнең студияла Милли яшьләр театры актрисаһы Алтынай Юнусова. Алтынай, мына без яңгыра һинең йырыңды тыңлап үттек. Һинең түгел инде башкорт халык йырын тыңлап үттек. Был башкорт халык йыры Еті кыз дип атала. Бәйете. Бәйете. Буның кыскасы гына тарихын белеп үтәм. Тарихы шулай, минең Әлимә дигән Әлимәт исемле өләсәем бар, ул әлеге вакытта Сибайда яшәй. Ул миңа олатайым ягынан өләсәем була. Улар бер тугандар һәм нимә әйтәм икән? Ул ошо бәйетте вакытында язып алган була. Ул тарихи бәйет. Димәк, ул Баймак язып алган. ягындагы ул язып алганда берәүгә лә бирелмәгән ул бәйтте. Билдәле шәхестәр уннан килеп һорагандар, хатып алырга тәкъдим иткәндәр, әмма юк, минең тукымымда Кубай ярсы, я булмаһа ярсы булһа, мин үземнең үземнең туганыма бирәм дигән инде, һәм моны мин үстем, һәм ошо бәйтте ул миңа бүләк итте. Мин аны йырлайм. Аңлашылды. Беренчегә башкарам ошо хүддәргә, ошо бәйтте. Мин белмәнем. Еті кыздың варианттары бик күп. Еті кызыккан, әлбиттә. Әйе. Мин белгәнем генә ул буһа, мына ике вариантта беләм. Әйе. Ике вариантта беләм. Хәзер өченчесен беләм. Хәзер өченчесен беләм. Кем белә, бәлки бер 4-5 елдан 5-нчесе, 6-нчысы килеп сыгашлай бит. Әлбиттә. Хөрмәтле дуслар, без инде туры эфирдә эшләйбез. WhatsApp хандары һезнең карамакта. 819 617 9641. Безгә
Бездә әлеге мәлдә музыка һөнәр төркемендә Башкортстан 24 телеканалында карарга мөмкин. Әйткәндәй, Алтынай Башкортстан 24 телеканалы безнең теге азнанан IP телевидениелары бар. Башинформсвязь да. Димәк, бездә бөтә Башкортстанда кемдең IP телевидениеһы бар. 100 нисәнче канал исләмәем. Эзләп табалагыз. Безне карарга мөмкин HD форматта. Бик шәп. Бик шәп. Безне интернетта гына түгел, хөрмәтле достар, хәзер инде телевизордан да карап Ультра алалар. Әйе. Әйе. Мин бүген Алтынай ысыны Ятып карай алалар, утырып карай алалар, шулай бит. Нисек теләй? Ятып карай. Ятып карай, диванда ла ятып карарга мөмкин. Футбол караган һымак. Хөрмәтле достар, һездән һораулар көтеп калабыз. 2919-617-9641 WhatsApp андары. Без әңгәмәбезне дәвам итәбез. Милли яшьтәр театрына нисәнче елда килдең һәм нисек башланып китте һинең эшең? Мустай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театрына 2012 елда мин килдем эшкә. Академияны тамамлагас. Академияны тамамлап, әйе. Һәм эш башланым инде. Уга тиклем Башкорт дәүләт академия драма театрында әдрәк эшләргә форсат тейде. Икенче курстан алып, мин унда Айрат Абушахманов сакыру буенча барып, ай тотылган төндүнең Зөбәрҗат ролен башкардым. Шулай итеп, минең тәҗрибәм өстәлеп, мин Милли яшьтәр театрына килдем. Моны без актриса дип һөйләшәбез бит инде. Моны һөйләшәбез бит инде театр турында. Кем ул актриса? Кем ул актер? Актриса ул табиб. Күңел табибы. Актердар улар күңел табибы. Профессионал табибтар улар физик тәнде юнәлтәләр, һауыктыралар, без янде һауыктырабыз. Мин шулай дип әйтер идем. Ул профессияга еңел-елпе карарга ярамый. Димәк, урам буенан әлбиттә кеше инеп актер гына булып китә алмый. Әлбиттә, күңел тәрәнлеге кирәк. Моны тәҗрибә. Рольдар башкарагыз бит инде, бит. Рольдар башкарагыз. Шул рольдар башкарганда һез бер караң илап торагыз. Икенче караң йырлап торагыз. Өченче караң көлүп торагыз. Дүртенче караганда бернинде исәр. Бишенче караганда акыллы, шундай зиһенле кеше. Нисек килеп сыга ул бу? Беренчедән Фатих бул безнең икмәк, без буга өйрәнәбез. 4-5 ел буе без буга өйрәнәбез һәм тагыла театрга килгәч тәҗрибә арта һәм тагыла мин әйтер инем, без актердар бик нык режиссерларның кул астында эшләйбез һәм безнең тормышыбыз, безнең театрдагы тормышыбыз уларның кул астыннан үтә бит инде. Улар безгә роль бирһәләр, без асылабыз. Роль бирмәһәләр, гафу итегез, көтеп торабыз. Зависимый итеп әйтермен мин. Рольдәрне озак елдар көткән актердар да бардыр инде. Бар, әлбиттә. Һәм моны Фортуна елмаю кирәк ул вакытта. Һәм әгәр дә Фортуна елмайды икән, әйткәндә минең укытучым актер усталыгы буенча Фәрдинә Касимовна без аны яратып кына Фортуна дип йөртә торгайнык. Шуга мин уйлыйм, безнең курска бөтәбезгә лә Фортуна гел елмая дип уйлыйм. Һәм моны режиссерлар әлбиттә һәйбәт материал биреп, матур итеп безнең менән репетиция вакытында эшләһәләр, әлбиттә эш тә һәйбәт килеп сыга, актер эшлә. Һәм әлбиттә өйгә кайтып ролеңдә халып куйдың түгел, көндә эш бара. Күңел эше, эске эштәр бара. Моны спектакль, кыйын спектакль булды икән ди. Бәлки берничә драматик әсәрдән алынгандыр. Шул спектакльдә уйнап беткәс, өйгә кайткас, булган бис маска төшәме? Нисегрәк була ул? Әлбиттә төшә. Минеке төшә. Димәк, театр менән өйдә бөтенләй бутарга ярамый. Юк, әлбиттә. Улай булһаң, Одакка бармасаң дип уйлыйм. Чөнки грань булырга тиеш. Театр ул һинең икмәк, ул һинең эшең. Өй ул өй. Моны һин икенче кеше. Театрдан башкала моны күп ерләрдә һине күрәм. Һин күп кенә сараларды алып бараһың үзең. Шулык булһаң конкурстармы ул, шулык байык. Шулык байыкта бит инде алып барысы булаң. Туйдарда әйтәһеңдер инде. Туйдарда, әйткәндәй, туйдарда.
туйларда алып барасыз. Яңырақ қына бергә Фәтих менән булдык туйда. Әйе, был без әлбиттә. Минең исем киттем. Һиңа комплимент әйтәм әле. Әйе. Йырлап тораһың, куанып тораһың. Сөнки Фәтих шул тиклем һине тоя, йырсыларды тоя белә һәм музыканы шул тиклем һәйбәт итеп микрофоннарны настраивать итеп куя, инде үзеңде голос проектындагы һәмак хис итәһең. Рәхмәт һиңа, Фәтих. Үзеңә рәхмәт. Мине алай дип кылылыкка килтермә инде зинһар, чөнки аслында әйткәндә мин әгәр дә үземә комплиментлар ишетә башласам, мин ничәптер кадара башлайм. Мин аны үземдә тота алмыйм. Рәхмәт. Футболкаңда кызыл төс бар. Футболкамда ла кызыл төс бар. Хөрмәтле достар, без инде туры эфирдә эшләйбез. 2919-617-46-41. Был WhatsApp хандары һезнең карамакта, без һездән көтәбез. СМС-тар. СМС-тар, СМС-тар. Хөрмәтле достар, һез миңа аптырамагыз, бу ничә туктап кала икән дип. Бүгенге көндә икенче эфир, бер эфирдан икенче эфирга һикерелде. Кемдер әлбиттә менә әйтеп үткәм килә, кемдер Башкортстан 24 телеканалын караган икән, ярты сәгать элек кенә мин икенче каналда, икенче радиода һөйләп утырайным, хәзер ватанда. Алтынай, бигрәк күп елмаяһың. Матур гына, кызыкай, бәхетле бул дип һиңа язып йөргәндәр безгә. Машалла, иншалла шулай булһын. Үзегезгә дә бәхет теләйм. Әйткәндә, һинең иң яраткан ролең. Иң яраткан ролем минең әйткәндәй бүтән рольләрем яратылып башкарыла. Мин уларны ысын күңелдән айырмайм. Бөтәһе якын. Бәләкәйләре лә, зуррактары ла. Әйткәндәй, минең өчен бәләкәй зур рольләр юк. Мин бөтәһенә лә күңелемде биреп киләм һәм башкарам. Моны Бәлки әле ул роль юктыр әле. Бәлки юктыр да. Әйе, бәлки киләсәктә булыр һәм мин әйтермен, Фәтих моны ошо рольде бирделәр миңа. Моны башкардым. Моны кил, кара дип әйтермен. Әгәр дә моны караганда безнең пенсияга сыккас, әлбиттә хәзерге законнан пенсияга сыгып булырмы юкмы, аны әйтә алмыйм әлбиттә. Яхшыга өметләнәбез. Яхшыга өметләнәм. Шул вакытта Хабенский мен Һиндә мин дә картайганбыз. Менә Фәтих миңа шундай роль охшап киткән. Ана Безруков менән уйнагайным бит әле. Ана килдең бит, ана шул түгел. Ана шул яр безгә бик охшаган итеп, бәлки шулай дип та яуап бирһең, әлбиттә. Ходай Тәгалә безгә озын гомер бирһен. Амин, шулай булһын. Һин матур итеп торып йырлайһың. Буга мин үзем дауна инандым. Рәхмәт. Мин иң яраткан йырдарыңның бире башкарган сакта инде. Әлбиттә ул халык йырдарына. Бәйттәр яратам, кубайырдар, халык ижадын яратам, әйе. Бер алманы бишкә бүләйем йырын бик яратып башкарам, шулай ук Ете кыз, Башкортстанга бата теләк, кубайырдарды нык яратып башкарам. Һәм әлбиттә думбрала уйнап йырлаган кубайырдарым бар, уларда Алла бирһә язып ишеттермен. Мин һиңа тәкъдим итәм, хәзер бәлки бер алманы бишкә бүләйек дигән йырын бер куплетын гына йырлап үтсәң бик һәйбәт булыр иде безнең радио тыңлаучыларга. Әйдә. Был йырымды барлык тугандарга арнайым һәм әлбиттә моны безне карап утырган тамашачыларның да тугандары бардыр. Рәхәтләнеп тыңлаһындар. Аркалардан арпа урайык, тугайдарға төшеп кунайык. Хей, бер алманы бишкә бүләйек. Бер алманы бишкә бүләйек. Hey, бер-бер өсөн бер-бер үләйек. Һөйләгәндәр, әй һөйләһен, ишетмәгән кеше булайык. Hey, бер-бер өсөн бер-бер үләйек. Бер-бер өсөн бер-бер үләйек.
Бер алманы бишкә бүләйек. Бер алманы бишкә бүләйек. Ай. Афарин, Алтынай, сөнки бик матур итеп торып йырланың. Бер алманы бишкә бүләйек. Бұл безнең халык йыры бит инде, бит. Халык, башкорт халык йыры дип әйтер инем. Үзебезнең йыр. Тугандарға арналған, әмма кемдердер икенче мәгънәләр режиссерлар, бәлки икенчерәк аңлайдардыр кемдердер. Әмма мин был йырды һич шикһез тугандарға арнайым. Һәм бер һүзме әйткәндә тугандарға бергә булһындар, ни генә килеп сыкмаһын. Бер-береңде хөрмәт итеп, бергә атларга. Сөнки тугандар бер-береһен хатмаска тиеш. Бергә булырга тиештер. Сөнки без бер-беребезне был йыр шарында бушка гына хайламаганбыз. Тугандарды ла без үзебез хайлайбыз. Мин яшанамышыга һәм ата-әсәйләрдә лә. Хөрмәтле дуслар, кызганычка каршы безнең эфир тамамлануга бара. Алтынай, мына безгә һораулар килде. Кайсы һорау һиңа нык охшаны? Кая һорау? Так. Бәхет теләнеләр, шатлык теләнеләр. Бәхет теләнеләр, шатлык. Әгәр дә актриса турында Әгәр дә профессия менән бернинди проблемалар булган булса, нимә үзгәртерһең дигән урыс сорау булды. Нимә үзгәртер инем хәзерге әлеге вакытта? Уны бер нәмә лә үзгәртмәс инем, әмма тагы ла икенче профессияны хайлар инем дип әйтер инем. Шул һорау. Шул һорау булган. Хөрмәтле дуслар, Алмаз, сине ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Ватан интернет радиоһынан, Россия 1 телеканалыннан һәм дә инде Башкортстан 24 телеканалынан әлбиттә һезгә без бүләк әзерләгәнбез. Без һезнең белән бәйләнешкә сыгырбыз һәм инде бүләгегезне килеп алырһыгыз. Хөрмәтле дуслар, бүген безнең менән Алтынай Юнусова булды. Алтынай, һиңа шундай форсат безнең радио тыңлаучыларга үзеңнең теләкләреңне әйткәнең һәйбәт булырды. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, һезгә бөтәгезгә лә һич шикһез корыстай ныклы һаулык теләйм. Курай моңдай озын гомер теләйм. Күңелегезнең кояшын бер вакытта ла кайгы хәсрәт булыттары, проблемалар капламаһын. Гел ябай булыгыз, бердәм булыгыз, хәзерге көн менән яшәгез. Чөнки менә бүгенге көн безгә бирелгән икән, ул бәхет. Һәм якындарыгызның кадерен белегез. Мин һезне яратам, мәңге һезнең менән. Рәхмәт. Шулай дип, хөрмәтле дуслар, бүген безнең студияда булды Алтынай Юнусова. Мин һезнең менән, хөрмәтле дуслар, киләһе шаршамбыга тиклем хушлашам. Һау булыгыз. Һау булыгыз. Ватан радиоһы. Бер алманы